Selam dostlar. Selam. Ol bizde jırlıyda, oyun qırılarında da oynayım. Videobloggerda, fotografta. Ham köplerimiz xavatırışın nindi bulaşağın naq mene ondan işte bile deyindim. Bugün bizde konakta Albina Şıkhapova. Selam Albina. Selam. Mana sen nişik bütünnesin ilgiresin? Sen gümümen yıklıysın mı? Elbette yoxlayım. Lakin türlü şey yoxla. Bir saatte yoxlayalım. Koyşak 8 saatte yoxlab bulan. Agar da bir saat yoxlayım eken, men tüni boyuna tünge xatlı energizer bulup yürüy alam. Çünkü ol menim şunday nindir jiddi işler bularga mümkün. Ol künde hem men şunun için irte turam da. Men гадәттә 5-тә turam. 5-тә торганда безнең җир шары безгә энергия бүлеп бирә. Һәм шул энергияны туплап без хәрәкәттә булырга тиеш. Әгәр дә без хәрәкәттә икән, ул энергия безгә сеңә. Ә без йоклап торабыз икән, ул безгә берничек тә килә алмый. Ул энергия һәм шул энергияны туплар өчен мин шулай иртә торырга тырышам. Albina апа, siz ничә oyun qıralında oynay аласыз? Булай уен коралларын санаганым юк, ләкин музыка мәктәбендә мин скрипка белән баянны тәмамладым. Һәм шуннан соң гел гитараны күргәндә минем гитарага күзләрем янып тора иде. Мин гитараны күрдем һәм мин аны алып уйныйсы килә башлый. Ләкин мин алып уйнамыйм, чөнки үземә ниндидер максат куям һәм шул максатка ирешү өчен үземә гитара алырга дигән ният белән яшим һәм шуның өчен кешенекенә тимим. Һәм шушы максатыма ирештем, менә үземә гитара алдым. Шулай ук уен коралларына килгәндә, мәктәптә сырны ансамбле бар иде. Ул хәзердә бар. Ул безнең мәктәптә эшләп килә, Ренат абый Гыйләҗев. Һәм шул сырнай белән йөреп, мин думбра һәм кузда да уйнарга өйрәндем. Һәм шулай тагын кичкенә вакытта әтием мине гармунда да өйрәтте уйнарга. Иң зур хыялым ул минем дудук белән барабаннарда уйнау. Нәрсә? Дудук белән барабаннарда уйнау. Нәрсә була инде? Дудук ул әрмән милләтенең уен коралы. Ул шундай флейта сыман. Шулай итеп уйный торган. Аңлашылды. Менә иң яратканы гитара дип әйтсәм, ялгышмыйммы? Юктыр, миңа гитара бик ошый, аның бөтен кыллары да, тавышы да шундай тибрәлә торган тавыш чыгара, һәм ул миңа бик якын гитара. Демәк, сез анда үзегезне уйнарга өйрәндегез бит инде бернинди музыка мәктәбендә. Үзлектән өйрәндем. 11-нче сыйныфны тәмамлаганда соңгы кыңгырауга мин концерт куярга булдым. Һәм шунда гитарадан өйрәнеп, гитара минем дустым гитара биреп торды, үзенең гитарасын. Ул шулай ук электр гитара иде. Һәм беренче аккорд күрсәтте. Мин шуны иң беренче тапкыр шул аккордларны өйрәнеп, җырны өйрәндем һәм үземнең классташларым, сыйныфташларым белән бергәләшеп, төркемләп шул җырны башкардык. Ул последний звонок дип атала, Алсу репертуарыннан. Альбина, гитарада уйнарга өйрәнер өчен күпме вакыт кирәк? Алай вакытын әйтә алмыйм, ләкин тырышлык белән һәм зур теләк белән булса, аңа бик тиз өйрәнергә була. Менә мин беренче җырымны бер атнада өйрәндем. Ләкин минем бераз тәҗрибәм бар иде бит инде скрипканы тәмамлагач, алар бик охшаш. Мин кичкенә вакытта да инде скрипканы гитара кебек булай итеп уйный идем, гитаралап. Һәм шуннандыр белмим, миңа тиз өйрәнелде. Гадәттә бит башта кешеләр балалайкада уйный, аннары соң инде гитарага күчә. Бар кеше дә гитарда уйнарга өйрәнә аламы? Бар кеше дә өйрәнә ала дип уйлыйм. Гомумән, һәр уен коралына бар кеше дә өйрәнә ала. Иң мөһим әйткәнемчә тырышлык һәм һәрчак өйрәнү, үз өстендә эшләү. Кызык кына бер шундай чара бар. Финляндиядә уза 10-нчы ел инде күренмәгән гитарада уйнау буенча дөнья чемпионаты. Ягъни, монда кешеләр сәхнәгә чыга да һәм гитарасыз шулай итеп Русча әйтмеш имитация инде. Шулай итеп гитарада именно шулай итеп уйналган сыман шундай шоу куялар. Альбина, синең яраткан стилең нинди? Гомумән, миңа бар стильдә ошый, ләкин менә лирика сыман җырлар миңа күбрәк күңелемә ята. Электр гитарада аваз динамикадан чыга, ансын беләм. Менә гади гитара белән электр гитара нәрсә белән аерыла? Ну, беренчедән динамиклар түгел, комбо дип атала ул. Аппаратура. Икенчедән, менә күргәнегезчә, электр гитара ул бик авыр. Акустикага караганда, сез гади дидегез, ул акустик гитара. Һәм аның классика да бар, классик гитарасы да бар. Монда чыбыклар кирәк, электр гитарага инде аңлаганыгызча. Монда гриф аерылып тора. Ул монда бераз кечерәк һәм юқарак.
акустик гитарада ул калыныграк була. Шул күрә менә монда юка булгач, анда уйнарга да җиңелрәк. Һәм аларның кыллары аерылып тора. Менә монда мәсәлән кылычтан ясалган, ягъни металл кыллар. Акустикада фосфордан гадәттә ясала кыллар. Кызык кына мәгълүмат, элек мондай кыллар булмаган бит инде. Элек гитарада булмаган. Менә шул думбраларда сарыкның ишәгеннән ясаган кыллар кулланганнар һәм шулай итеп төрле үләннәрдән дә ясаганнар икән кылларны. Инде тавышларына килгәндә, менә бу гитара хәзер электр гитара, гади гитара сыман тавыш чыгара. Ни өчен дисәгез, бу акустика сыман тавыш. Электр гитара бит инде ул шундый металл тавышы чыгара тиештирме? Әйе. Менә шул металл тавышы ул динамиклар ярдәмендә ясала, комбо ярдәмендә ясала. Әйе. Анда төрле тоннар һәм шундый авызлар ишетергә була, кую була. Менә монда күргәнегезчә үзендә үк шундый төймәләре бар. Һәм шушы төймәләрне борып, басып, тавышында көйләргә була. Менә мәсәлән, мен башта гади тавыш чыгарыйк. Моның ярдәмендә шуны кайта авыз чыгарырга була. Менә шундый кызык нәрсәләр. Бүген син безгә нинди көй башкарачаксың? Мин бүген бөтен дусларыбыз өчен, тамашачыларыбыз өчен Аллилуйя дигән җырны башкарачакмын. Аны татарчага тәрҗемә итеп. Сез дә кушылып җырларсыз. Ярар. Келештек. Рәхмәт Худам булганыма, җирдә һәр көн таң атуга, мине яраткан барлык әйбер өчен дә. Яфрак, яңгыр һәм кар өчен, мине саклаганың өчен, кайгы шатлыкларың өчен рәхмәт сиңа. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Безнең гөнаһларны, явызлыклар кылганнарны, аларга дөрес юлны күрсәтсәң иде. Яхшылыклар кылып кына, сөенеп, яратып кына, яшәргә көч бирсәң иде барчабызга. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа. Күңелгә шундый рәхәт булып китте. Альбина, менә шундый сорау. Менә гитара эшендә нәрсә ул? Барып торам да. Әйе, бу кападастр дип атала. Бу тональностьны үзгәртү өчен кападастр. Кападастр. Шулай итеп тональностьны үзгәртеп, я өстәрәк җырларга була, я остарак җырларга була. Кешегә ничек уңайлы, шулай үзе көйли. Бу гомумән җырлау өчен, тавышка туры килсен өчен тональность. Аны бары гитара чигенә кулланалармы? Аяны бары гитарда гына кулланалар. Альбина, әміне уңышқа ерішір үшін, дейсің, енді ішінің нәтижесін көрер үшін, нинди сыйфатларға ие болуға керек? Әлбәттә, сен білесіңдер инде бұл сұрауға жауапны. Ең мөһиме, әлбәттә, ул тырышлык әйткәнемчә, тырышлык һәм сабырлык. Бары тик үзенең көчле теләге һәм максатлары булган кеше генә тырышып, шулай итеп уңышка ирешә ала. Альбина, килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар сиңа. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен, шушындый җылы сөйләшүегез өчен.
Ә шаянтыбы үз эшен дәвам итә? Безнең белән булыгыз.